Мэштег Гулия. Имшешім отырып тұрамын. Сәлем достар. Шо деймін? Сәлем достар, менің есімім Гулия Гүбәдия. Неге Гулия Гүбәдия? Колбаса дей алмаймын өтінді мен Гүбәдия. Бізнекі Тоқташа, Халел. Әйдәгіз башлық, мен нәрсе яратмын. Мен яратмын груша. Мен яратмын корица. Мен үлем ол иске. Шоқ қатқыш ол ис. Мен яратам темір аяқта шоларға, қарпыз ашарға, тундырма яратам, кинолар қарарға яратам, һәм фотографияға түшірге яратам. Менің көп кінә достарым Инстаграмға yazılған. Көп кінә балар бүтінісі де Инстаграмға yazılғанlar. Мен yazılmadım, мен соңғы арада ойладым, мен дүниядан артық қалам кебек, мен тойылды. Мен yazılдым Инстаграмға. Анан мен анда көңілсіз болып тойылды да, нәрсе эшләргә белмәдем дә, мен ойладым видеоблог төзергә. Менің блог булачак сәләт дөньясы турында. Мәсәлән, анда лайфхаклар. Лайфхак. Лайфхак. Вот кызарып та, тоқтатырға керек. Лайфхак. Лайфхак. Негедір лайфхак дейсі ке, менің блогымда болашақ лайфхаклар. Сәлем достым, мен мына блог түзірге болдым. Менің блог болашақ бары тек сәләт турында ғына. Не үшін сәләт турында? Сәләт турында мен бик қызықлы иттеріп сөйләшәкмін. Сізге бірненде анда көңілсіз статьялар болмайша, каналлардағы кебек программалар болмайша, яңалыклар. Мен сізге бик уникаль рәвештә, менә табадан төшкән кебек кенә бик кызу яңалыклар, информациялар җиткерәчәкмен. Бу минем чыгарылыш, промо чыгарылыш булды. Мондай вариант кына инде. Мен сезгә киләсе чыгышта сәләт йортында иң кызыклы 5 лайфхак тәкъдим итәчәкмен. Нәсима чәчәк, суга салсаң у чәчәк. Аңа карасаң мин исемә төшәчәк. Син аңа карасаң мин исемә. Татармысың, башкортмысың? Анда түгел мәсьәлә. Татардан да, башкорттан да урыс тула. Вот бәлә. Тыпыр биргә, имән идәннәр кирәк. Салкын киенегез җылы итеп. Беренче киңәш. Матурлык өчен тырышмагыз, матурлык ул бөтен кешедә дә бар. Күбрәк елмайгыз. Икенче киңәш. Һәм өченче киңәш, миңа язылыгыз. Бар да тәртиптә булыр. Миңа язылсагыз. Дуслар, хәзер сезнең экраннарда нәрсәкиләрдер чыгачак инде анда, аны монтажлыйлар. Сез аларга язылыгыз. Кирегез шулар аша. Ничектер анда миңа менә булай чыгачак диделәр.